маску мы даем, значит, перчатки. Перчатки, значит, выдаем. Вот, перчатки выдаем. У нас есть дезинфицирующее средство для обработки рук. Обрабатываем руки. Член комиссии одевает перчатки, надевает маску и начинает работать с гражданами. Тауыш беруге келүүчү гражданлардын саламаттыгы биринчи орунда. 1-июльдө район боюнча 40 участок сайлоо комиссиялары иштейшек, шәһәрдә 16. Biz kişilerden kim голосование gününde үз тавышларын бере алмый по месту прописки. Biz шуларны кишилерне кабул итәбез, гаризалар алабыз. Һәм шушы кишилер 1 июльдә үз тавышларын бере алалар икенче сайлау участокларында. Гаризаларны шулай ук шәһәр территория сайлау участокларында ачылган кабул итү пунктларына һәм күп функцияле үзәкнең Нурлат офисында кабул итә башладылар. Для того, чтобы проголосовать. Яшәү урыны буенча түгел, кайда булуыңа карап сайлау турында гаризаны күп функцияле үзәктә дә бирергә була. Үзең белән паспорт булырга тиеш. Бүгенге көнгә безгә гаризалар әле кермәде. Күп функцияле үзәккә килүчеләр барлык санитар таләпләрне үтәргә тиешләр. Гаризаның бер өлеше сайлау комиссияләрендә кала, кисеп алынган талоны гражданнарга бирелә. Һәм аның белән яшәү урыны буенча түгел, ул көнне кайда булуыңа карап сайлый аласың. 16 июньнән башлап безнең эшли башлыйлар участок сайлау комиссиялары. Хәзерге вакытта безнең районда бара әзерлек башлап җибәрергә безнең участокларны. Бөтен санитарно-эпидемиологический правилар буенча без тырышабыз безнең эшне алып барырга. Менә бүгенге көндә безнең ТИКка кайтты күбәйттереп маскалар, перчаткалар, дезинфицирующие средстволар без аларны кулланабыз. Сайлау участокларына гариза язарга, тавыш бирү көненә кадәр тавыш бирергә килгәндә, шулай ук 1 июльдә тавыш биргәндә дә гражданнарның маска перчаткадан булуы шарт һәм үзләре белән паспортлары булырга тиеш.